Дуслар, безнең киләсе геройларыбызда авыл белән шәһәр арасында авылны сайлаган. Әле алай гына да түгел, биредә калып, зур бер бизнес ясап яталар. Әйдәгез үзләре белән дә якыннанрак танышыйк. Дуслар, әйткәнемчә, безнең бүгенге героебыз Шарифзанов Рәис. Аның менә шундый бик зур басуы бар. Монда нәрсә генә үсми, монда суган да бар дигәндә без кәбестә дә күрдек, дөресме? Монда җиләк, име? Аннан соң чөгендер. Бу сезнең үзегезнең шәхси бизнесыгыз. Шулай хуҗалыкныкы түгел, авылныкы түгел, районныкы түгел. Ничәнче елдан бирле эшлисез монда? Нәрсәләр эшлисез? Ничек эшлисез? Тулырак сөйләп китсәгез. Без тотындык 2007 елда. Бу басудан түгел, безнең башка басу бар иде. Без тотындык үлән белән генә. 2008дә, наверное, колхоз совсем үлеп бетте. И biz bu участокларны алдык, ничәдик, участоклар алдык 42 гектарга кадәр җиткән үзебезнең лично үзебезнең нәрсәләрне, җирләрне. И каядыр 2010 елдамы 2010 елда кәбестәнең утырттык без. И бәясе бик шәп булды аның. Шул вакытта без алынып киттек, яхшы итеп урнаштырып, яхшы бәядән шул вакытта без алынып китеп, тушлай заниматься итә башладык. Үзебез җирләр белән, яр белән. Сез авылда кайчаннан бирле яшисез? Сез монда күчеп килдегезме? Гомер буе монда яшәдегезме? Мин авылда туганнан бирле туша авылда инде. Шәһәргә укырга күчеп алгансыз. Мин сельхоз институтны бетердем. Поступать икән, кстати, институты. Окончил академияны. Окончание ничәгәнем, шул елны университетка әйләнде. И әзрәк шәһәрдә эшләп алдым. Менә шәһәрдә калу теләге бар идеме шул вакытта? Юк, мен туйып кайттым мен. Димәк, сез авыл кешесе. Сезгә авыл җыны калган дисәк буламы? Алай да була. Икенче жолы менә шул 4 сыйналы диварлы иде ишәп ятасың анда. Эшең бетте, нәрсәң бетте, бешисең анда кайтып. Менә сезгә Рәис менә шулай эшләр әйдә акчасы була дип әйтүче булдымы, әллә үзегез уйлап таптыгызмы сез бу идеяны? Һәм менә бу җир ул кай җирме сезнең үзегезнекеме? Бу безнең үзебезнең җир. Без әйтәмиз, тотынган пешән белән. Пешән вакытта да хуттай, но без канга сеңгән дип әйтим инде, безнең колхоз кәбестә үстерәдер. Без кәбестә белән тотына үстерергә кәбестәне. Потому что без аның технологиясын, бөтен нәрсәсен беләдер. Без монда кәбестә үстерә башладык. Андан соң ассортимент кирәк булгастан кишер чөгендер, кабачкин да үстерәбез, кабагын да, суганга. Иң актык менә шул суган булды инде безнең. Суганга тотындык үстерергә. Суган, информация җыйганда единственный информацияны бирә торган кеше ул булды Аппаков. Чаллы жагында бик нәрсә фермер дә. Без аның белән таныштык. Нәрсәдә Оренбургский тракта переподготовка кадров тат бизнес диләрмен ничек әйтәләр аны. Менә шунда район җибәргәне ничек әйтергә переподготовка кадров кана шунда укырга. Шунда таныштык, шунда ничәдә шуннан бирле суган белән заниматься итә башладым. Просто ул кызык иттереп сөйләде. И шуннан соң һәм сез янып киттегез инде. Шул идея. А почему вот не попробовать дигән сүз бар бит? И шуннан тотындык инде без әкрен-әкрен шул белән заниматься итәргә. Рәис, тормыш иптәшегез кайда һәм кем булып эшли? Шәһәрдә эшли. Азыйста оператор булып. Шунда әйтеп китәргә кирәк, без хәзер Рәиснең үй юқарында, менә шундый бик матур, зур үй юқарында без басып торабыз. Рәис, балаларыгыз да бар, шулай бит? 2 малай бар минем. Берсе 6, берсенә 4. Алар да менә сезгә ошап шундый авыл җанлы булып үсәләрме? Авылны яраталармы? Аның олысы инде тракторда эзләре хәтләнеп. Үзе.
Шундай сорау бар менә тормыш иптәшегезнең әйдә шәһәрдә яшәгәле дигән вакыты булмадымы? Может, булгандыр инде. Элекрәк чакта. Ну, безнең Сез тормыш яшәдегез. нормальный. Ничә нәрсә кайдар читкә килеп яшәргә. Тормыш иптәшегез бу авылданмы, шәһәрдән күчеп кайттымы килгән булды? Бу районнан, Асинодан. Яшьләрнең күбрәк авылга тартылуын теләр идегезме? Менә балаларыгызның авылда яшәвен теләр идегезме? Моның турында уйланмаган, но в итоге бәрбер шуңа тага тартачак инде. Безнең, скорее всего, политика вакытында кешеләр тайды хәзер шәһәргә, бит башка илләрдә алай түгел. Анда бит нәрсәгә кайталар? Кире авылларга кайтып. Димәк, бу сезнең уйлавыгызча, сезнең фикерегезчә, авылда яшәү бу бик актуаль һәм алга таба бу бар үсәчәк кенә. Авыл бер качанда уйлап бетергә. Во-первых, а во-вторых, бездә үлгәнче ул чит илдә үлгән. Хәзер бөтен нәрсә взаимосвязано, бер шул нәрсә булачак ул. Чит илдә шикелле кешеләр авылга кайтачак. Рәис, әйдәгез булай әйтәбез, сезнең тормышыгыздан бер көн июль уртасына алыйк, әйдәгез, кызыл эссе җәйге көн ничек үтә ул? Сез көн үтә зависимости ничек син төнне апот ясадың да басуларны. Нәрсә икән карадың. Или сен кис белән үк сиптерәсең агуларны карыйсың, или син карыйсың шул иртәнге җакта кәпстәләрнең нияне вис карыйсың да и агр мероприятияларны үткәрәсең. Андан соң июль айында уже җиләкне җыярга кешеләр килгәсен кушасың. Продукцияны үзеңнең җыясың. Алып барып, баларны шул оптовый базарга салатныйларга точкаларга сдавать этеп чыгасың. В принципе, однодневно. Бөтен нәрсә шулай үтә. Әйдәгез, Рәис, яшерен батырын түгел, менә шушы басу белән акча күп эшләнеләме? Лотерея. Булса була, булмаса юк. Булса була, булмаса юк. Бу авылда колхоз юк. Дөрес аңладыммы? Нишләп юк? Нишләп авылларда колхозларны бетерәләр? Бу нәрсә белән бәйле сезнең уйлавыгызча? Безнең колхозны алган үз вакытында Татплощпром. Татплощпром ике колхозны бергә объединить итте дә безнең юкка чыгарды инде. Кая китә менә колхоз? Бар әйбер? Аны урлыйлармы, талыйлармы? Сез аңламыйсыз. Колхоз ул колхоз. Колхоз ул не твое. Ул общий. Әйе. Уртакны эттә шамы диярме? Әйе. Аның хуҗасы булырга тиеш. Әйе. Хуҗа булгандагы башы нәрсәдер булырга может. Менә бу җирләрне күрәсезме? Монда каядыр бер 80-га түгел. 90% уже үзенең хуҗасын имеет. Менә хуҗалар аны карый, хуҗалар аны обрабатывает та. Әзмә күпме бер финансовый нәрсә алаларыннан табыш. Шуң белән яшин. Танышларыгыз арасында шулай шәһәрдән авылга күчкән кешеләр бармы? Сезнең авылда мәсәлән? Знакомый фермерның менә бу күрше авылында хатыны шәһәрнеке. Шәһәрдән кайтып булша җыялар, җиләк үстерәләр. Шул эшләп йөри, авыл, шәһәр без разницы. Кешенең эшләгән кеше эшли ул. Шәһәрнеке булса да, авылныкы булса да. Мәсәлән, әгәр дә җанына дип урысча инде если в душе есть, то эшли. Әгәр дә эшлисе килми икән, хит авылныкы бул, хит шәһәрнеке бул. Бөтенесе шуннан тора. Менә в основном эшлим дигән җил бетереп белән эшли торган яшь малайлар хәзер китте шәһәргә.
Бик әзгеләр генә калды монда. Менә дусларыгыз, якын дусларыгыз сезнең кайда? Шәһәрдәме, авылдамы? Шәһәрдә. В основном шәһәрдә. Алар сезне Бөтенесе шәһәр. яна чакырмыйлармы? Әйтәмиләрме? Барып кайтабыз, безнең җыелабыз. Мин бит привязанный түгел монда. Шәһәргә безгә турдан китсәң, эмчем аркылы чыкканда нәрсә Иванский ал дип кала инде. Безнең примерно монда 40 минут жолдыр шәһәргә. Шәһәрнең үзендә дә 40 минутны сәяне пробкада үткәрергә можеш рәхәтләнеп. Алай гына түгел әле, 1 сәгать утырырга мөмкин кварталларда. Димәк, бүгенге безнең героебыз дуслар Рәис, менә шундый авыл җанлы. Шундый ачык, бик яхшы кеше. Сезгә алга таба да уңышлар телибез. Шулай матур итеп авылларда яшәргә ясын һәм яшьләр күбрәк кайтынган тәлифләрдә саулашыйк әле сезнең белән. Бәхетле булу яшәү урыныннан тормый. Тик безнең Мин авылда калам проектының геройлары һәрвакыт әйтә, авылда яшәүдән дә рәхәтрәк әйбер юк дип.